Минем атайымның һәм картатайымның туган ягы ул Яманһар авылы. Ул авылды без яратып еш кына кайтырга тырышабыз. Өебез бар, ял һайын кайтабыз инде. Инде безнең гүзәл матур йөр шу туган ягыбыз инде. Менә тәдәрәне куйдык бит инде, стеналарны абшывайттык һәр. Бер көне килеп улар нигедән эшен иткәреп бетһә, калла берһә. Бәлки күбрәк кайтып йөрербез. Башта күмертада гыйдә төзербез дә. Адактан монда эшләрбез. Шул. Безнең гаилә корыбызга 15 ел була удакламай. Диләрә менән бер таныштык Мәскәүдә. Яй көне апам янына эшләйм дип киттем дә 2 айга. Марселны шунда осраттым инде. Магазинга кергән иде. Именно миннән килеп, шул икмәк һорады ул миннән беренчене. Мин как раз икенче көн, өченче көн генә эшләйдем иштә. Магазинда кайда нәрсә сатылганын бик тә белмәйдем әле. Шайтып бер магазинга кирип, күреп, диләрәне танышып, белеп калдык. Икебез дә Башкортстаннан икән. Шул вакыттан бирле бергә булдык инде. Мин Аскын кызы, Марсель көйргәзе егете. Шай бер-беребезне табып, Күмертау калаһында яшәп ятабыз. Гаиләһен караган, ил хәстәрен үз иңендә күтәргән лайыклы атайлар күп бездә. Башкортстандың Ирҙәр коры оешмаһы тап шундай атайларҙы бергә туплай, мөһим эштәр башҡара. Бөгөн без тормошҡа үҙ ҡарашы, әйтер һүҙе, аныҡ эштәре булған шундай атайҙарҙың береһе Марсель Ярашев менән таныштырабыҙ. Ул ғаиләһе менән Күмертау ҡалаһында йәшәй. Тормош иптәше Диләрә менән 3 ул тәрбиәләй. Марсель Зәбихулла улы аяғында ныҡ баҫып торған егәрле эшҡыуар. Балалары өсөн абруйлы атай, ҡатыны өсөн таяныслы терәк. Тырыш атай ғаиләһен дә ҡарай, эшен дә алып бара, йәмәғәт эшендә лә әүҙем ҡатнаша. Атайым үҙемнән йөрөтә торғайны күп. Тырышам шул атайым һымаҡ, малайларымды үҙемнән йөрөтәм. Алар эргәмдә йөрөп, ҡарап, тыңлап өйрәнәләр тип тырышам инде. Атайым күп кешеләр әле лә иҫләп, миңә һөйләйләр аны турала. Бик ярҙамсыл кеше булды, асыҡ күңелле булды, бик көслө кеше булды. Ауылда бер ярышмы, гир күтәреүҙә шундай көс һынағанда ул гел беренсе урында ала торғайны. Аның шундай һүҙен онотмайым бер ҡасан да, ул әйтә торғайны: аҡыллы кеше тауҙы үтәм тип менмәҫ, урап үтер тип. Өс улыбыҙ үҫеп килә. Өлкән улымдың исеме Урал. Уртанса Мурат, бәләкәй Идел. Беҙ аларға үҙебеҙҙең эш менән күрәтеп, өйрәтеп, тәрбиәләп киләбеҙ. Беҙҙән дә арттырып, ише шәп булһындар тип тырышабыҙ инде. Мана күптән пленерға сығып, тере тәбиғәттә төшөргә хайланайны гөт. Таптық ваҡыт сығырға. Бүгін мына матур көн, ҡояшлы булды беҙгә бит. Мә, балтаны ал, Мурат. Ножовканы ал әле, ножовканы ал. Әйҙәң. Минем атайым үҙе матур төшөрәлә торғайны. Оҫталығы күрән миңә күскән. Хәҙер инде балаларға күсте. Шуға балаларҙы үҙем өйрәтәм. Тәбиғәткә сығып, беҙҙең Башҡортостан тәбиғәтен төшөргә өйрәтәм инде. Аларға бик оҡшай, һәм дә матур килеп сыға инде. Нейҙе ҡарағышып, перспектива булһын, ағаслары эләкһен, артҡы план матур булһын. Ана, күрәк мына таулар. Мында беҙҙең мына алғы планда үләндәр эләгә бит инде. Мына ошо ҙур ҡайын эләгә. Йәшел шыршылар һәм ана арттағы таулар бик матур буласаҡ. Оҡшаймы? Төшөрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, ҡәҙерләнәйек. Боронғолар нисек әйткәндәр? Бөркөттің қанаты һауала осқан ваҡытында ғына, әйер егеттің эшләгән ваҡытында ҡулларына ғына китер. Мына был беҙҙең мольберт була. Үтелеп,
тидигене ела торган мольберт. Ана һәр бер мольбертте еп күрәтем. Теге икәвен үзегә ягыр. Бүтән эшләре бүрүз эшләргә тырышабыз. Бүген вакыт булганда. Чөнки инде һәйбәтрәк берәү дә эшләмәде. Булды һәйдә. Урал улым эш кораллары белән тотына белә. Murat'la öğrete. Korkmayı işten. Табиғатта планерда төшергәндә тиз төшерә кирәк. Төсөгү һава яктыгы үзгәреп үлгәрә. Шуңа тиз төшерә кирәк. Аңлай башлайбыз өстән күк төсеннән. Бәләкәрәк вакытта әсәйгә тапшырган бөтә основной тәрбияне инде иркәләтә, нитә адактан әдрәк дурайгас инде. Мин уйлыйм инде егетләрдә атай күбрәк тәрбияләргә тиеш. Миңа бик охшай кикбоксинг, чөнки анда соз булырга кирәк. Урал инде ул күптән йөри, 3 елдан артык. Инде Урал исеменә тап килә, ул гел беренче, икенче урын, өченче урыннарда ала. Менә әле ада китапкыр Нефтекамыл калаһына барып катнашты. Тренерлары Шафиев Тагир Амирянович бик һәйбәт кеше, тырыша, аларда өйрәтә, ага рәхмәтле бит. Бәләкәй кустылары инде анан үрнәк алып, артыннан калмайлар. Өйдә зарядка кеме спорт мәшгульләрендә гел артыннан йөгереп, кабатлап йөриләр инде анан. Муратла иделелә ул аларда әзерләй, тырыша, алар менән өйрәтә аларды спортка. Четкий эшләр уларда. Нык укмаган. Точность булды. Мин Урал агайым һәмәк спорт менән шөгыльләнәм. Без атайым, агайым менән һәм Иҙел өйдә спорт менән шөгыльләнәбез һәм һәр вакытта призлы урындар алабыз. Менә безнең уртанчы улыбыз Мурат 1 ел эчендә йөрәһәле. Кикбоксингка беренче, икенче, өченче урындан кем төшмәде. Афарин, менә карайга әле. Менә Күмертаудан үтте, менә Киклай Күмертауда. Менә наркотикка каршы турнир булды бит. Өлкән улым менән тура килде аттар турында катнашырга. Бүрен районына бардык. Тауларды буйлап йөреп, урманнарын күреп, бик безгә охшаны шул. Хәзер безнең шундый хыял инде ат алырга. Бүренгә лә килгәс, соранлар инде нисек менә малайың һәйбәт йөрийме, нинди ат аперәйек, шәп аперәйек матмы. Мәйтәм бер уртанчы ат аперәйек, чөнки мәйтәм ул башкорт булгас, аның канында ул мәйтәм төшмәй ул мәйтәм. Куркманы икенче көне шул атты тагын хораны инде. Ләкин ага ул ат эләкмәне, икенче юашрак ат эләкте инде ага. Без атайым менән тырыштык, беренче урын алдык. Атта йөренек, уктан аттык, төрле ярыштарга катнаштык. Миңа бик охшана ул. Угаты ул безнең мин уйлыйм инде кандадыр. Уралда Мурат икәһле һәйбәт аталар, кайын агасын тапканнар да юнып, ян эшләй башлаганнар инде. Караштырып йөрибез, алып хатып алырга инде һәйбәт эшләнгән янда инде укларда. Хыял бар инде, бәлки Күмертауда асылырмы, бәлки үзебезгә беренче тырышып асырга шундыйрак угату секциян түнәрәгенә. Мин уйлыйм инде күп гаиләләрдә малайлардан кадыгы булыр ул йөрергә, атырга.
Башкорт ирләре бөтә эшләрдә кәнәшләшеп, осрашып, бергә эшләгәннәр. Булган акакаллар, алар кәнәш биргәннәр, яшьтәр бит инде аларны тыңлаганнар. Мин уйлыйм инде ул андай йылышлар булырга тиеш, чөнки бүгенге көндә инде безнең башкортлар үзләрен таба алмайлар, үзләрен илендә таба алмайлар. Һәм дә мин уйлыйм, бөтен шундый осрашулар, кордар булһа, без шунда аларга әдрәк өйрәтеп, юл күрһәтеп, ярдәм итәргә тиешбез дип уйлыйм. Безнең районда ла, Күмертау калаһында ла ирдәр коры бар. Әгәр дә ир-егетләр инде килеп осрашһак, мин үзем яктан инде тырышасакмын аларга. Кәңәш бирергә, сит якка китмәскә эшкә, монда эш табарга ярдәм итәр идем. Бәлки кемдер үз эшен асырга теләге булһа, ярдәм итәр идек. Башкорт гаиләләрендә электән ир булган баш һәм безнең гаиләләр шулай. Башлык минем өстемдә. Әмма ләкин без бөтә эшләй торган эшләрдә кәнәшләшеп, хатынна эшләйбез. Күбрәге малайлар атай белән булырга тиеш дип уйлыйм. Балалар белән атай нәрсәдер обсужда итсә, мин аларның сүзләренә кермәйем. Атай нәрсә һөйләгәнен беләм, иремдә дә беләм мин, гыйбәтлеккә һөйләгәнен, киңәшләшеп, бергә мәш килеп эшләйләр инде. Мин аларга кырыйдан гына карап куям да, куанып утырам, шым гына. Һиңа нәмә кирәк? Ярдәм итәм. Бармак мә? Мә һиңа балык тоторга бармагын. Һинең бәлки генә. Үзенеке мә тот. Бұл кәмәне инде без күптән алгайнык. Гаиләбез бер улыга зуррак итеп алдык. Запас менән безнең тагын бәләкәй кәмәбез бар. Ул бәләкәй кәмәне тагабыз да монда төрле азык, палаткаларда шул бәләкәй кәмәгә халабыз инде. Бұл кәмәне йөҙәбез, Агыйделдән төшкәнебез бар. Бөтә гаиләм менән. Алар йыеп эшләрен эшләй беләләр инде бөтә. Безнең атайыбыз бик егәрле, тик тормас ул, тик кенә утырып тора алмай ул. Кеше килсә, кайдадыр барса да, ошай диванда гына спокойно утырып тора алмай торып, эшен башлай, булыша һәр вакыт, карап та тормай, һорап та тормай, һәр вакыт тотынып эшләй. Үзе нәрсә белә, балаларга да шуны өйрәтергә тырыша инде. Ашарга, бешерергә беләм, балык тотырга беләм, мунса яһарга беләм. Мин күп беләм. Мине атай өйрәтте. Һәр бер эшкә, ир эшенә беренчедән өйрәтергә тырышам. Элек төзелешләр менән шөгыльләнгәндә 30 яшьтән арткан ирләр эшкә килә торгайны. Сугыш тота белмәгән кешеләр дә булды. Урал инде хәзер бәләкәй мырдаларын өйрәтеп, күрәтеп өйрәтә инде, аларны карай ул, тырыша, молодец. Мурат карап, артыннан калмай, өйрәнеп, ул инде удырырга тырыша. Авызы һәм гел кемдеке яхшырак, кем беренче йөгереп килә, алар бөтә ердә гел ярышалар инде икәүләп. Урал ул тыңлаусан егет, күп эште белә, үзен нисек тоторга, монда мырдаларына гел терәк булып, ярдәм булып тора ул. Әгәр дә бер нәмәгә теге бер нәмә һораһалармы, я көчләре җитмәһә гел ыңгай барып ярдәм итеп тора инде. Урал ул бик күп һөйләмәй, ул бер эш кушам, шуны эшләп куяр. Урал бик ярата инде балык тоторга, яй көне бардык ял итәргә, нигә Агыйделгә балык тотабыз дип, беребез дә тота алмады, Урал тотты инде балык. Мин инде теге элеккесе өйрәнгән кешемен. Ир егеткә 70 төрле һөнәрдә дип, шуга бөтә ергә белеп үсеннәр дип уйлыйм инде. Мин дә шул оллардан өйрәндем инде. Алардан кабатлап акса дигәндә инде беренче аксаны
13 yaşта эшләп алдым. Минем агайым көтүп алгайны, шунда көтүдә үземә йөртеп, яй көне каникулда инде 13 яшта миңа акча бирә торгайны. Мин бик куанып ия торгайным тегене. 2нче класска менә үзем киенеп бардым инде 1 сентябрьгә. Урал менән Мурат күптән үҙаллылар, алар ашарга ла бешерә беләләр. Ир кеше инде ул үҙен карарга тиеш дип уйлыйм инде. Чөнки теге эштән кайтып, каплыгына ял итәргә ятырга түгел, кайбердә инде хатын-кызга ял көннәре бирергә тиеш дип уйлыйм инде. Дүрт ир-егет янында мин үземде бер кызыкай сымак кына тоям. Алар мине дүрт яклап, курсалап кына йөртәләр. Мин бәхетле әсәй, бәхетле хатын-кыз. Безнең атай менән әсәй бик нык тырыша. Мин уларга ярдәм итәм. Иң улыһы булгас, атай менән эшкә йөрәм. Атайыбыз безнең күп эшләй, безгә күп вакыт таба. Мин уга акшарга тырышам, чөнки ул күп белә. Ул ремонт яһай, өйдә үзе күтәрә. Без Мурат менән бик тырышабыз. Бұл біздің ең яраткан ғалабәдің көйі бет олым. Үйде тыныс қана болған вақытта шол күйді ойнаға енді. Біздің шолдай көңілді тыныслық болып кете. Бик оқшайынды бөтәуді әлі шол күйі. Ортансы малай Мұраттың көбірәк енді музыкаяға асығырақ, өзін әлі оқшайындық, әмді аның нық келіп сыға енді. Шуға біз аны спорттан алып тұрдық, музыкаһын да қалдырдық енді. Мине атай өйрәтте фортепианола уйнарга. Мин йырларга яратам, атайым да ярата. Без уның менән концертка әзерләнәбез. Концертта калсын була әле һең. Яңа елга буладыр инде, яңа әзерләгән. Декабрьдә яңа елга. Шунда йырларны матур итеп шулай бейеп бирәм. Әле хәзер музыканы тукандырам, йырлап карап ярам. Минусов мин бар. Миңа бер йыр оқшаһа, мин атай менән өйрәнәбез уны. Һәм концертта мин уны йырлайм. Атай ат бирде, көмеш юган кейдерде. Улым хәзер үскәнен дип, ат өстенә мендерде. Эх, минем толпаратым, эх, минем акбулатым, йондызларга осар инек булган канатым. Эх, минем толпаратым, эх, минем акбулатым, йондызларга осар инек булган канатым. Мурат ул гел нейте бара инде. Уздырга гына карап тора, Уралда гел. Ул йөгереп гел алдан эшләп куярга тырыша авызыннан. Шундай не ягы бар инде аның. Гел ярышып эшләләр инде шугалар. Икәүләп бер яшь булганнар икән, алар гел яwaplыкты икәүләп бергә апара. Мин шулай дип өйрәттем аларда. Кайда гына булһалар да гел бергә булып, якын булып, бер-беренә ярдәм итеп йөрергә тиешләр инде. Атайым безгә гел әйтә, дуст булырга тиешегез һәм ярдәм итәргә, шулай яшәйбез. Идел инде ул әле эргәләрендә шунда буталанып йөри. Отжимание эшләйләр, отжиманиялар ятып эшләй, йырлап та ибәрә эргәләрендә, бейеп тә йөри. Ул да үзен юлын хайлар дип Удрайга сөйләй белми. Минем кустым миңа охшаган. Мин уның менән күп вакыт үткәрәм, уйнайым уның менән. Мин кустымды нык яратам. Рат.
Аттыл уратка. Мин Марсель белән, гаиләм белән бик бәхетле. Иремде бик тә яратам, ул минем өчен терәк. Һәр вакыт янымда. Без аның белән бер-беребезне күз карашыбыз белән аңлайбыз. Без атайым менән горурланабыз, уга охшарга тырышабыз. Атайым көчле, безне ярата. Ул бик әрләмәй. Ул безгә аңлата, нәмә эшләргә кирәк. Мин талапсан атай дип уйлайм үдемдә. Күбенсә бер караудан аңлайлар ничек нәмә эшләгәндә, теге мин мәгел йөрегә синде. Улларыбыз миңа карап, үзләрен илендә тырышып яшәрләр дип, асын гаилә башлыгы булырлар дип ышанабыз инде.